Azatlık Radyosu söyley. Татар һәм башкорт республикаларында нәмәләр булып ята? Безнең анализлар, комментарийлар. Башкортстан асры тарихының яшь буыннан яшереп тотылган караңгы якларын яктырту һәм Совет дәвре тарихын яңадан дөрес итеп язу мәсьәләсе көн тәртибенә менде. Мәдәниятебезнең һәм әдәбиятыбызның күренекле шәхсе шагыйрь Шәйхзада Бабич коммунизмның беренче корбаннарыннан булды. Гыйнвар аенда тууына 93 яшь тулуына белән аның язмышына туктап китәбез. Сәлам, хөрмәтле тыңлаучылар. Микрофон алдында Фәнис Ишембай. Аллага шөкер, хәзер Башкортстанда да сталинизм чоры тарихын дөрес язу кирәклеге турында авыз ача башладылар. Күз тимәсен. Агыйдел журналының 87-нче елгы ноябрь санында Кол Шариповның «Тарихи бурылыш» исемле мәкаләсе басылып чыкты. Мәкаләсенең сталинизм чорындагы милли политикага караган өлешендә автор булай дип яза. Укып бирәм. Әгәр дә без Совет хакимияте елларын тик албуяулар белән генә сүрәтләсәк, бу чынбарлыкка һич тә туры килмәс иде. 37-нче елда башкорт әдәбияты, сәнгате Сталинның шәхес культы белән бәйле зур югалтулар кичерде. Халык дошманы дигән нахак бәла ягылып, күренекле башкорт әдипләре Давыт Юлтый, Имай Насрый, Төхфәт Янаби, Афзал Таһир һәм башкалар кулга алынды. Шундый фаҗига Газиз Әл-Мөхәммәтов кебек сәнгать эшлеклеләренә дә кагылды. Булар Кол Шариповның Агыйдел журналында язган сүзләре. Кол Шарипов кулга алындылар дип кенә язган. Чынбарлыкта башкорт мәдәниятенең күренекле шушы шәхесләрен мәгариф һәм культура өлкәләрендә милли тел һәм автономия позициясын яклап чыкканнары өчен юк иттеләр, атып үтерделәр. Кызыл Башкортстан һәм Красный Башкирия газеталарының 37-нче елгы саннарын карасагыз, менә шушы факт белән очрашырсыз. Советская культура газетасының быелгы 11 февраль санында басылып чыккан мәкаләсендә башкорт әдибе Мустафин Сталин чорындагы зәрлекләүләр, канунсызлыклар СССР халыкларының интернациональ дуслыгына беренче урын булды. Шул чакта халыкларның конституцион хукуклары белән санашмадылар. Шушы тарихи факт турында эндәшмичә торырга ярамый дип яза. Хаклы. Әмма Кол Шарипов та, Мустафин да Совет хакимиятенең башында ук башкорт милли интеллигенция вәкилләрен эзәрлекләү һәм тарихка фальсификация ясау фактларын телгә алмаганнар. Башкорт әдәбиятына нигез салучыларның берсе һәм татар-башкорт классиги дип саналган шагыйрь Шәйхзада Бабич Ленин чорында ук тыштан интернационалчы булып күренгән бөек дәүләтчел шовинист коммунистлар тарафыннан юк ителде. Хрущев КПССның 20-нче курултаенда Сталинның шәхес шөһрәтен фаш иткәч, аны Ленинчыл милли политиканы бузган булуда гаепләп чыккач, башкорт совет әдәбияты тарихын дөресрәк һәм тулырак яктырту буенча хәрәкәт башланып киткән иде. Шул чакта шагыйрь Шәйхзада Бабичның бөек дәүләтчел шовинист коммунистлар тарафыннан юк ителгән булуы турында дөреслекне яза башлаганнар иде. Әмма Хрущев хакимияттан читләтелеп, Кремль тәхетенә Брежнев утыргач, 60-нчы елларның икенче яртысында шәхес шөһрәте калдыкларыннан арыну политикасы туктатылды. Шуннан бирле яшь буынга Бабичның фаҗигале язмышы турында ләм бер сүз язылмады. Сталинизм чорында башкорт классиги Бабичны 19-нчы елда ак бандитлар үтерделәр дигән фальсификация һәм дезинформация ясалды. Хрущев чорында башкорт тарихчылары шагыйрь Бабичның Кызыл армиядәге бөек дәүләтчел шовинист коммунистлар тарафыннан атып үтерелгән булуын аныкладылар. 1963 елда мәрхүм Әхнәф Харисовның «Әдәби күренешләр» исемле китабы басылып чыкты. Шушы китаптан цитат. Соңгы елларда Бабичның нинди шартларда һәм кемнәр тарафыннан үтерелүен ачыклаучы документлар табылды. Шуларның берсе Көнчыгыш фронтының
Künyak Gruppası Revoyankomi Sovetinin 1-4 Türkistan armiyalarının Revoyan Sovetlarına көндірген, Kuybyshev kul koygan buyruğu. Барлык политрукларга жетекчил кулланма итеп берилген ул документтан шуларны күрәбез. 1919 елда Ленинның Совет Россия хөкүмәте белән Зәки Вәлидинең Оренбургтагы башкорт хөкүмәте арасында автономия хакында килешү төзелә. Шул килешүгә күрә башкорт гаскәрләре Кызыл армия ягына чыгалар. Ленин Башкорт Республикасы турындагы документка кул куя. Әмма башкорт гаскәрләре кушылган Рус Кызыл армиясының командирлары һәм политрукларының кайберләре, ягъни бик дәүләтче шовинистлары, үзәк Совет хөкүмәте белән башкорт хөкүмәте арасында төзелгән ярашу белән килешмиләр. Үзләренә кушылган башкорт офицерларын, интеллигенция вәкилләрен күпләп атып үтерә башлыйлар. Шагыйрь Шайхзада Бабич менә шушы фетнәнең корбаны була. Бу турыдагы документ Башкортстанның үзәк дәүләт архивында саклана. Бу кадәресе Харисовның Әдәби күренештәр исемле китабыннан. Вәлидинең башкорт гаскәрләре 19 елның февралендә Ленин белән төзелгән килешүгә нисбәтән Кызыл армия ягына чыккач, Бабич коммунистлар тарафыннан Башкортстанны советлаштыру өчен төзелгән баш ревкомда эшли башлый. 19 елның 28 мартында Төмәстән Мракка әнә шул баш ревкомның типографиясын күчереп алып килгән вакытта автономияны танырга теләмәгән рус коммунистлары тарафыннан атып үтерелә. Башкортлар арасында милли автоном дәүләтчелек теләген юкка чыгару нияте белән Кызыл армиядәге великодержав шовинистлар башкорт офицерларын, укымышлыларын бетерергә керешәләр. Коммунизмда барлык милләтләр эшчеләр сыйныфының интернационал берлеге генә бар дигән ялган аргумент кулланалар. Милли азатлык тарафдарларын юри буржуаз милләтчеләр дип гаеплиләр. Шагыйрь Бабич Вәлиди җитәкчелегендәге башкорт хөкүмәтенең Ленин белән килешү төзүен мәгъкүл күреп, башкорт совет матбугатын оештыру эше белән шөгыльләнә башлаган булган. Башкорт совет әдәбияты һәм башкорт АССР тарихында бу хакта дөреслекне язу кирәклеге турында уйлашырга вакыт өлгерде булса кирәк. Бабичның устазы шәхес шөһрәте чорында юк ителгән татар классигы Галимҗан Ибраһим заманында шагыйрь Бабичны Өлкән диңгезгә юл ярган тау елгасы белән чагыштырды. Бабичның «Халкым өчен» дигән шигыре аның иҗады төбендә яткан иҗтимагый фәлсәфи фикер юнәлешен чагылдыра. Ап-ак алтын җырларымны җырламыйм данлык өчен, җырлыймын туган илем өчен, үз туган халкым өчен.